Selam, bizning YouTube подписчикларыбыз инде влогымны давам итеп, үткән влогта мин шушы урында тукталган идем. Бүген 20 август, хәзер кичке 5, һәм без Горьковский паркта Татар радиосы 20-сеннән 23-нә кадәр шундый ачык һавада тур эфирлар алып бара, һәм кич белән монда акустик концертлар булачак бу атнада. Һәм инде менә понедельник көне бүген безне чакырдылар, һәм без монда тур эфирда шундый мини акустик концерт булачакбыз. Әлегә без начнем репетицию. Илназар, ты у меня в влоге. Ой, привет, всем привет. Сәлем барыгызга. Вот, Илназар безнең спаситель. Ие. Вот. Бардым буларны. Ала димәйди. Юк, дөресен әйткәндә безнең өр-яңа җырларыбыз, нәкъ Илназар язган җырлар, у менә туй җыры, юбилей җыры, синең язларыңны сайлармын җыры. Именно рәхмәт аларга, что минем җырларым җырлар. Вот самое главное ведь. Сиңа рәхмәт. Вот, сейчас будем репетировать. Да. Uzan күпме гомерләр, узсана күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, күпләргә кирәк атамса, синең язларыңны сайларга, эсләреңне кирәкләргә, басын карарга. Barber, oba kurşuna, ömrümde benim gele, gelenimde bir kurt deselerle, üzgüdüller. Dostlar, bizning преданный поклонник Амир. Һәрбер сәлам әйт Амир минем подписчикларыма. Давай, привет передавай. Вот. Хәзер без сезгә ай-яй-яй җырын җырлыйбыз. Мин башлыйммы? Иртән ачсам күзем, белмим ничек түзим, кабатлана үткән көннәрем. Шул ук савыт саба юмаган кер кайдан, нигә кирәк миңа бу бәлә? Әнәсене биеп, күрнәкене киеп, ишене сәкедә, эшемдә. Кайты, шәнәкене байдап, эшләбене буй южаба. Ай-яй-яй-яй. Ничек яшәрбез былай? Тагын ай-яй-яй-яй. Ялгыз яшәүе кулай. Ещё ай-яй-яй-яй. Ничек яшәрбез былай? Тагын ай-яй-яй-яй. Ялгыз яшәүе кулай. Ура! Менә ул җәйге ачык студия. Татар радиосы, без кунакта. Попробуй. Менә кемнән шулай урамда? Тур эфир алып барган бар. Кайсы радионың? Бер. А можно нам повернуть этот монитор? Раз, два, три. Бер, ике, үч. Бер, ике. Булды бугай бу. Җиңдек. Илназар, рәхмәт сиңа. Рахмат безгә. Вообще молодцы, җырлар яхшы булды. А знаешь, кто хост? Это блог. Влог. Ты в новом влоге. Ничего подписчиков нет, sizning? 23 тысячи. Подписчиков? Подписчиков в YouTube. А сколько просмотров? Ну, миллионы просмотров. Кейтинде. Ну да. Инди миллион. Ну, пора киль миллион, киль 2 миллиона. Влог на канале тема, клип на канале тема. Ну, влог максимально 200 тысяч. Салават бүген көне буе ураза тотты. Авыз ашарга килдек Азу ресторанына, кафесына. Без еш кына монда ашарга киләбез, керәбез. Мин балык алдым. Балык яратам инде мин. Салават күбрәк инде, естественно.
акустик концертimizni o'xshatib ishlarimizni bitirdik da chiqib ketdik biz Almatga. Kechki soat 10:36 11 tulayında. Biz neydi most deb ataladi bu? Biz Alekseyevskiy mostdan hozirga mana boramiz. Ertaga Almatda shahar parkida Qurbon bayram ham onda endi bizni nasha qildilar, onda maxsus programma ajratadilar Almat xalqi uchun endi. Biz benim enler Almatda turg'ach endi kish bilan shigarga bo'ldik. Ertaga bittali g'oyib namozina borasing, senaymi soat. Qurbon chalalar. Qadar. Вот, borsinda sizga ko'rsatiraman. Dostlar, bugün 21 avgust Qurbon bayram ham biz Almat shaharida shahar parkında munda endi kishilar jiyilgan. Kütüler programma boshlanganын kelib jetdik. Havo turishi bek yaxshi. Park bek motor. Sizga qo'y bir bayramning detallarini sizga ko'rsatib olaman. Mana bu sahna orqa. Bunda endi shorlar hazırlab qo'yganlar. Bayram atmosferasi. Aniga xalq jiyilgan vaqtda münajatlar qabul qo'ydilar. Barliq Almat musulmonlari parkda münajatlar tomlab turarlar hali minutlarda. Mana sahna orti. Hazırlanırlar. Saat yarım bir saat kaydırmağız. Или коп Будет бик ответственный участок. Aydagiz подписчикларымны bayram bilan qutlab. Фахим Хазратта кутмаса. Фахим Хазрат, Гүзелимнің влог бар бит, миллионный просмотры. Сізді да чүрегәлі, келіңізәлі, пожалуйста. Біздің muhterem Assalamu alaykum. Muhtasibы Фахим Хазрат. Almat Самый shahrida продвинутый, самый раскрученный Инстаграм. Mening подписчикларым Но ең продвинутларының бірісі Фахим Хазрат. подписчикларыма салам aytыңыз. Qutlab sizlarni. Barımızda da bayram bilan qutlayım. Qurbonga yetibіз, Qurbon kunimiz muborak bo'lsin. Ham har biringizga Alloh taolo sog'lik, salomatlik, xayr baxti nasib etsin. O'zingizga, bolalaringizga Alloh taolo xayrli umrlar berib, motor, imin turmushlarda yashashga nasib etsin. Amin, shoy bo'lsin, deb rahmat. Sho, biz azir do'stlar boshlaymiz skora. Yanaklarım zine selamlarım, nişiktim zine bir senide. İzge haberlerin belirgine, işigine aşık senide. Yanaklarım zine selamlarım, olur bulan şavda kolsan iken, şatlı kuvanışlar alıp gider. Yanak izler, şanda solsam iken, yanaklarım zine selamlarım. Sahna ortuna mana Abi de keldi, Nida, Regina, туганнар, в общем. Bayram bilan Abi. Şu kıyım, rahmet. Abi yaş çiçekler bilan kelgan. Evet, çok hazır. Mana Bizning oila do'stlarimiz da kelib chiqdi. Endi Dilara, bizning Malika. Маликушка. Ayta, sizlar Tugan kunni. Efendim, filmler sizde Biz kirdik As-Sol kafasına. Bundan şulay bayram var edi.
Тәмле ризыклар, плов белән безне сыйларлар. Бәйрәм инде бетте. Без парктан киттек һәм килдек Әлмәтнең Судва дигән җирендә без һәм безгә күрсәтәләр яңа мәктәпне. Әйе, беренче Татарстанда дини татар теле белән дини милли мәктәп. Да. Ха күрсәтәбез. Ассаламу алейкум. Исәнмез? Бәйрәм белән. Бу безнең кызлар мәдрәсәсе. Кызлар мәдрәсәсе вообще искиткеч. Мин моны влогка төшерәм, мин күрсәтәм ниләргә. Подписчикларыма. 70 кызга. Монда мәктәп, монда подростковый клуб. Да, аны инде хакимияттан бусы мәктәп алынып, монда безгә бирелгән мәдрәсә ачылды кызлар бүлеге. Менә монда инде Алла теләсә булачак безнең мәктәбебез. Бисмиллахиррахманиррахим. Салам алейкум. Сәлемсез. Монда полным ходом ремонт. Фойе. Сәлемсез. Тотып караган обязательно җәз. Монда кергән бер кеше шушы стенаны капшап кара. Ничек ясалган? Нәрсә икән бу ди? Это комната ожидания, зал ожидания. Булар инде махсус. Да. Бик әйбәт ишекләр алар барса да. Күренеп тора инде монда. Һәм менә мондагы безнең иштебәтем стеналар ана шундай алтыннан. Менә кичкенә балалар өчен раковиналар инде аларның размерларына. Бу бит зурлар өчен түгел, балалар өчен. Шуның өчен аларның размерына күреп ясалды инде бу. Сантим нормаларында. Ишекләр матур. Модульный спортзал бастырырга ясатылабыз да бар инде. Площадка бар. Киләчәктә менә шу балаларыбыз өчен бер мәркәз булырга дигән план корабыз инде. Монда менә булырга мөхтәмитләр белән бергә менә шундый площадкалар подарить иттеләр. Там киләчәктә зур классларны менә бу бинабызна кызлар мәдрәсәсен битен бер җирдә алгач, монда инде бу бина безнең бушый. Һәм монда да балалар белән тутырып, монда инде балалар өчен зур Әлмәтнең бер ислам балалар мәркәзе булырга дигән план тапсырабыз. Юк, хәзер бик матур итеп потолок ясалды, безнең түшәк. Һәм анда инде матурлыклар куелды. О, ага. Кызлар, менә шундый экскурсия булды безнең. Бик матур. Киттек без алга таба. Без дуслар кайтып киттек Бишмунча авылына. Булда минем бала чагым үтте. Подростковый возраст үтте. Менә шундый Бишмунча таулары. Әйдә, күрсәтмә Бишмунча тишекләренә. Ну да. Тишекләр тоже бар. Не без минусов. Кергәндә генә. Кергәндә генә. Зато природа матур. Менә безнең Sweet Home. Әтиәниләр ие. Бакча матур, әни молодец. Сигерләр. Добро пожаловать. Салям. Ты в моем влоге. Бу Милёша в своем репертуаре.
Они уже привыкли к таким вещам. Я молюсь Богу, чтобы стать город разрушен, город не нужен. Ты мне никто, Они не щекешься, весело. Bugün 20 Шүмәл? 22 август. Такие не модные. Біздің әнлер мұнда. О. Загрузили. Милауша да помогает бізге. Облепиха жидік көрсетіп кетем әлі. Яңғыр құйға башады, конечно. Вот здесь у нас облепиха растет. Шейшерге жидік. Вон еще какая-то ягода растет. Антоновкада жидим. Железо. Это и бесхожда. Мы поехали в Казань. Награк куя башлады. О, Милаушаның красоткасы. Сыяма. Я. Вот банку Ты для тоже. башкирского телевидения снимаешь или для татарстанского? Мені башкортлар да қарый, татарлар да қарый. Я. Бу қияр меңа ашарға в дороге. Давайте, пока. Рахмат. Приезжай в Казань. Рэпер. Қойтып ішінде біз Қазанымызға кешкі сағат 7. Что тұр? Көрсетпей. Вот 7 деп қоймыш. Қазанда бүгін 23 август. Келдік әлі біз Барс Медиа продюсерлік өзегіне. ТНТВ каналының студиясы нақшушында. Біз бүгін нәрседер яздырға тиіш. Поднимаемся. ТНТВ. Так, все знают, что это за студия. Знакомые. Біздің салават әзірләнә. Наш клип. Спасибо. Это значит, надо вот сюда, да? Да. Менә монда сүзләр әзерләп куйганнар безгә. Вот смотри, вот сколько кисточкой по лицу не проводи, красивее не становишься. Син бит былай да матур. А? Слыхал? Не надо мне никакой пудры. Курс сам себе визажист. Ну, менә дуслар, не сүзләр. Бар тик көз аягына безнең тормышны яклы төсләргә күмә. Татмустыгы каналында көз. Бу көз көн чыга торган әйбер инде. Менә. Монда яңа ел тексты да бар. Ятара кирәк инде моны. Здесь мы будем снимать. Ссылкалар бетте. Заехала на почту. Кое-что пришел. Нәрсә микән бу? Мин әле нәрсәләр заказать итеп бетергән идем. Хәзер ачып карыйбыз, дуслар.
Нәрсе. Ага. Хуш. Так. Осторожно. Бүкірләніп біткен, бедор барып жеткенше меңі. Купальник? Знают, что люблю платки. Поэтому... Вот это да. Сейчас. Менә миңа да җибәргәләк зәле берәр шунда берәр нәрсә хотя бы. Бу, білесің, бу бит не? Ручная работа? Это да, ручная работа. Это не просто так. Это очень серьезный труд. Ярар. Киіп көрсәттермен әлі сізге. Матур еттіріп. Спасибо. В офис. В офис сказала. Да. Салават молодец енді. Ол біздің грузчикта, ол біздің администраторда, ол біздің, в общем, все, что можно. Все, что нужно таскать, все, что нужно выбросить, это у нас Салават. Бекзур рахмет ама. А я вот сижу, балдею в машине. Кишкі жейді. Татар Радиосын туған күні. Горьковско-Метьевский парк. Мы на месте. Салям, Рамиль Аймаддинов. Салям. Ты у меня в блоге. Вау. Передай моим подписчикам привет. Привет всем подписчикам. Как говорится, я сразу теряюсь, сразу в камеру, не знаю, что говорить. Ой, да ладно. Рамиль, біздің достыбыз. Слушайте его песни. Рахмет. Арбу гримерный. Вот видите, для нас приготовили воду. Молодцы. Не наши. А я уже взяла. Мандаю на список выступающих. Так, без. Вот, Салават, взяли 14-й. Симагна, ай-яй-яй. Вот так вот. Бүгін ай-яй-яй деген жырлар бик көп. Рамиль Аймаддинов жырлады, Илназ Каримов жырлады. Илназ Каримовнака ең шәбі. Скоро мы выйдем с этой песней. Сейчас покажу обстановку. Где-то кишки 11-лер, наверное, хазыр. Любители шаурмы. Это лучшее, что придумано в кулинарии вообще. Шаурма. Это вообще это пик фантазии кулинара. Вот. Yuqori oldindan shunday temnay bir oshab o'tiramiz. Jidakli shay bilan. Shu aytib vlogimni bitiraman. Salavat. Narsa deb aytira kerak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizlar bizning vloglar ushasa like'lar qo'yingiz, колокольчикка bossangiz, sizga уведомлениялар kelishak. Hamda bizning kanalga yozsangiz, baringizni yaratamiz. Пока-пока.